Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре, студияләр Резида Шамсуллина, исәнмесез бүгенге программада. Урманда янгын. Аны оператив рәвештә сүндерәләр, ут торак пунктка күчми. Әлмәт районында урман янгыннарын сүндерү буенча өйрәнүләр узды. Җиһазлар җимерек хәлдә, ә мунчада 70 ел ремонт булмаган. Әлмәттә активистлар Лаеш балалар йорты һәм Минзәлә картлар йорты өчен акча җыюны игълан иттеләр. Кара киемле кеше, әлмәтләр шикле ир-ат турында фикер алышалар. Балаклава һәм футболка гына кигән егет кем булып чыкты? Әлмәт районында Паташ аланы бистәсе янындагы урманда янгын чыга. Утның торак пунктка кадәр барып җитү ихтималы югары була. Мондый форматта янгын сүндерүчеләрнең махсус практик сынаулары узды. Анда янгын сүндерү һәм коткару бүлекләре реаль шартларда күнекмәләрен тикшереп, осталыкларын исбатладылар. Чарада шулай ук табиблар, юлчылар һәм башка хезмәтләр дә катнашты. Паташ аланы бистәсе янындагы урман яна, ут торак пунктка да күчә ала. Хезмәтләргә шундый хәбәр килә. Произошел ландшафтный пожар, был переход на лесной массив и имелась угроза распространения пожара на населенный пункт. Отрабатывались сегодня со всеми службами района как тушение ландшафтного и лесного пожара, также и взаимодействие всех служб по действиям уже непосредственно. Бәхеткә бу өйрәнүләр иде. Янгын сүндерү һәм коткару бүлекләре реаль шартларда күнекмәләрен тикшереп, осталыкларын исбатладылар. Полигонны алдан әзерләгәннәр, моның өчен 2 корылма урнаштыралар һәм яндырып җибәрәләр. Башта янгын чыганагына трактор үтә, ул траншея казый. Бу түбән ут таралмасын өчен кирәк. Шулай ук урман янгын сүндерү хезмәте дә килә. Алар янгынны үз көчләре белән янчык җайланмалары ярдәмендә сүндерәләр. Өйрәнүләр 2 көнгә сузыла. Бу вакыт эчендә гадәттән тыш хәлләр министрлыгы, урман хуҗалыгы, ГУА ашыгыч ярдәм хезмәте, Шелтәр компаниясе, Водоканал һәм барлык хезмәтләрнең оператив төркемнәре тикшерелергә тиеш. Катнашучыларның якынча саны 60 кеше һәм 17 махсус техника берәмлеге. По мере необходимости. Если мы уже сами не справляемся и пожар несет непосредственную угрозу распространения, то эти силы средства уже привлекаются. Әгәр янгынның мәйданы 25 гектардан артык булса, гадәттән тыш хәл режимын кертәләр. Тиздән янгын куркынычлы сезоны башланачак һәм куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәргә кирәк дип кисәтә хезмәтләр. Штрафларга килгәндә гражданнар өчен 5 меңнән 15 мең сумга кадәр, ә махсус янгынга каршы режим кертелгән чорда бу саннар 2 тапкырга арта. Әлмәтлеләр шәһәр урамнарында шикле кешене очратканнар, балаклава кигән һәм салкын һава торышына карамастан, аның өстендә футболка гына була. Ир-атның тышкы кыяфәте әлмәтлеләрне борчуга сала. Бу хакта төрле пабликларда актив рәвештә фикер алышалар. Комментарий калдыручылар 2 лагерьга бүленә. Берәүләр кием һәм аксессуарлар һәркемнең шәхси эше дип саный, икенчеләрен мондый кыяфәт куркыта. Без әлеге кеше белән элемтәгә керә алдык, аның исеме Александр булып чыкты. Һәм ул ни өчен нәкъ шулай киенгәнен аңлатты. Футболки, потому что жарко. Эссе булганга мин футболкадан гына 4 ел инде кышны шулай чыгам. Хәзер генә күреп алганнары сәйер. Маяковский урамы буенча гади аяк киеме киеп йөрү авыр. Шуңа күрә хәрбиләр кия торган аяк киемендә мин. Балаклаваны салкын һава суламас өчен кидем. Рюкзакта төшке аш эшкә бара идем. Балалар йортына мунча кирәк. Бу хакта Әлмәтнең инициатив төркеме әгъзалары хәбәр итте. Алар Лаештагы учреждениягә киләләр һәм 50нче еллардагы бинаның аяныч хәлдә булуын күрәләр. Бина җитәкчесе ярты гасырдан артык вакыт эчендә анда ремонт булмау турында сөйләде. Активистлар мунчаны ремонтлауга акча җыю игълан иттеләр. Якынча исәпләүләр буенча 2 миллион сум кирәк булачак. Мне очень приятно, инициативной группой взялись помочь нам в ремонте части банно-прачечной, вот часть бани и предбанника. Я буду очень благодарна, мы все, и дети, и взрослые, будем очень благодарны, если какой-то лепту вы вносите в решение нашей проблемы. Спасибо вам. Активистлар шулай ук Минзәлә картлар йортындагы җиһазларга да игътибар иттеләр. Анда яңа караватлар шул исәптән урын өстендәге авырулар өчен дә, шулай ук тумбочкалар һәм шкафлар кирәк. Мы их, конечно, ремонтировали уже.
прибивали гвоздями, саморезами закручивали, но так как материал, из которого они изготовлены, невысокого качества, он рассыпается. Общая стоимость проекта составляет порядка 3 миллионов рублей. Проектның гомуми бәясе 3 миллион сум тирәсе тәшкил итә һәм без барлык танышларыбызга, физик затларга, юристларга, эшмәкәрләргә ярдәм итәргә әзер булган кече, урта бизнеска мөрәҗәгать итәбез. Без зур рәхмәтебезне белдерәбез. Бүгенге көнгә без 700 сумнан артык акча җыйдык инде. Проектның телеграм-каналы да бар, анда тулырак мәгълүмат белән таныша аласыз. Шулай ук 8 967 460 18 82 номеры буенча шалтыратып элемтәгә керергә мөмкин. Баулы районында яшәүчеләрне Покровский Урустамак авыл җирлегендә фельдшерның булмавы борчый. Алар проблемалары турында социаль челтәрләр аша хәбәр иткәннәр. Покровский Урустамак авыл җирлеге составына 6 торак пункт керә. Анда 900-дән артык кеше яши. В поселении отсутствует фельдшер уже 2 месяца. Торак пунктта инде 2 ай фельдшер юк. Медицина ярдәме күрсәтелми. Балалар бакчасына, мәктәпкә белешмәләр алу белән проблемалар барлыкка килде. Атнага 2 тапкыр булса да башка авылдан яки шәһәрдән медицина хезмәткәренең килүен оештырырга мөмкинме? Бу мәсьәләне хәл итүне сорыйбыз. Әлеге сорау февраль айында узган халык җыенында күтәрелде инде. Авыл халкына кадрлар кытлыгы күзәтелә, фельдшерлар, табиблар, тар белгечләр җитми дип җавап бирделәр. Шулай ук барлык белгечләр дә авыл җирлегендә эшләргә әзер түгел. По поводу фельдшера, конечно, согласен. Фельдшер турында мин авыл җирлеге башлыгы белән килешәм. Фельдшер кирәк һәм без аны эзлибез. Фельдшер булачак, яисә килеп йөрүче булыр. Мондый авыл медицина күзәтүсез калырга тиеш түгел. Бүген бу хәлгә Баулы Үзәк район хастаханәсе аңлатма бирде. Ул пациентларны кабул итү Новозареченск амбулаториясында һәм Үзәк район хастаханәсе поликлиникасында оештырылган дип хәбәр итте. Бөтен Россия буенча халыкка хәбәр итү системаларын планлы тикшерү узды. Шәһәрләрдә бер үк вакытта сиреналар һәм тавыш көчәйткечләр эшли башлады. Теле һәм радио каналлары эфиры куркынычсызлык мәгълүматлары белән алыштырылды. Кисәтү системасы куркыныч янаганда яки табигый һәм техноген характердагы гадәттән тыш хәлләр килеп чыкканда сигналны халыкка вакытында җиткерү өчен билгеләнгән. Сирена тавышын ишеткәч, паникага бирелмәскә, тынычлык сакларга, телевизорны теләсә кайсы җәмәгать каналын яки радиосын кабызырга һәм мәгълүмат хәбәрен тыңларга кирәк. Данный комплекс мероприятий позволяет объективно проверить исправность средств оповещения, а также провести тренировку дежурных служб. Это необходимо для поддержания в готовности систем оповещения к своевременному доведению сигналов и информации населению. Әлмәт политехник техникумында машина төзелеше буенча олимпиада узды. 4 команда теорияны, монтажлауны, хезмәт күрсәтүне һәм шулай ук җиһазларны җыюны кем яхшырак үзләштергәнен ачыклады. Катнашучылар арасында Әлмәт политехник техникумы, Книту-КАИ каршындагы Казан технология көллияте, Лениногорск нефть техникумы, Түбән Каманың нефть химиясе һәм нефть эшкәртү көллияте. Барлыгы 20 катнашучы, студентлар һәм педагоглар. В среднем получается у нас... Уку йортлары уртача 2 кеше җибәргән, ләкин белгечлекләр туры килсә 4 кеше дә җибәрә алганнар. Һәр белгечлеккә 2 кеше. Нәтиҗәдә әлмәтләр үз номинацияләрендә барлык призлы урыннарны яуладылар. Лениногорскидан килгән көндәшләр белән алтынны, Түбән Кама укучылары белән көмешне, Казанлылар белән бронзаны бүлештеләр. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.